торучы тамашачыларыбыз һәм хөрмәтле уенчыларыбыз, эфирда җырлауы китапшыруы һәм аны алып баручы мин Рифат Зарипов. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә гади генә җырлауы түгел. Бездә бүген үзенчәлекле, күреп торасыз, безнең уенчыларыбыз бүген инде Татар эстрадасында үзләренең юлларын табып, үзләренең урыннарын алып, сәхнәне дер селкетеп эшли торган яшь егетләр, яшь кызлар, һәрберсе танылып килә торган артистларыбыз һәм популяр диджей Айон һәм без. Диджей Айон, Казань, in the mix. Хөрмәтле дуслар, инде ниһаять Аллага тапшырып, без бисмиллаларыбызны әйтеп, баштан уенчыларыбыз белән танышып узыйк әле. Безнең беренче уенчыбыз, ерак араларны якын итеп дисәк тә инде хәзер Казанда яшәп, иҗат итеп ятучы безнең Чулпан Юсупова. Танышыр өчен игътибар экраннарда. Чулпан Юсупова, Пермь өлкәсе Барда районы Танып авылыннан. Казан театр училищесында вокал дәресләре укыта. Үзе музыка факультетын тәмамлап, әлеге вакытта юридик югары белем ала. Кияүдә тормыш иптәше белән Султан исемле улларын тәрбиялиләр. Чулпан туры сүзле, машина йөртергә һәм пешерергә ярата. Девизы һәр вакыт алга. Чулпан, сиңа шундый сорау бирим әле. Анкетаны карагач, инде син татар эстрадасында сәхнәдә инде ничә еллар үзеңнең юлыңны алып, син инде теге яңа адым белән генә килүче түгел, син хәзер артист, җырчы. Менә сиңа шундый сорау бирәсе килә. Үзеңнең беренче сәхнәгә чыккан чакларыңны, адымнарыңны, беренче җырлаган җырларыңны хәтерлисеңме? Әлбәттә, Рифат, хәтерлим. Бу инде минем 4 яшь вакытлар иде. Беренче тапкыр Казанга килеп, төрле конкурсларда катнашып, шуннан башланды минем иҗат тормышы. Хәзер инде менә бундай зур сәхнәләрдә булуыма инде 6 ел, Алла бирсә. Алла бирсә, тагын да елларың артып барсын, зур үрләр яуларга насыйп булсын. 4 яшьтә башлаган булгач, инде ахыры хәерле булыр. Уңышлар юлдаш булсын Чулпан сиңа. Рәхмәт. Алкышлар дуслар. Һәм инде без икенче уенчыбыз, шулай ук барыбызга да киреңне танылып килгән җегетебез инде Айгиз белән дә танышып үтик әле дуслар. Танышыр өчен игътибар экраннарда. Айгиз Әхмәтов, Минзәлә районыннан. Өйләнгән, тормыш иптәше Римма белән 2 бала тәрбиялиләр. Айгиз алдакчыларны һәм ялагайларны яратмый. Дөреслекне беренче урынга куя. Бала чактан ук сәхнәгә гашыйк, ялгызлыктан курка. Айгиз, менә инде артистлар булгач нинди сорау бирергә дә белеп булмый. Шуннан да артистлардан шуны гына сорыйсы килә. Ул һәрбер журналист та шуны сорыйдыр. Үзеңнең иң беренче башкарган җырың һәм нәрсәләр кичердең шуны җырлаганда? Иң беренче башлаган җырым, ул минем популярлашып килде инде, китте. Беләсеңме, яратам дигән җырым. Охранники белән йөрим мен дә. Охранники белән. Аннары миңа әйтә башладылар. Әллә син охранник булып эшлисеңме ди. Шулай сорый башладылармы? Алай таный башлагач әйбәт инде, иң мөһиме охранникмы, ничекме, ләкин танулары үзе шатлыктыр бит инде. Әлбәттә, Рифат, Әлбәттә башлаган эшегезнең һәрберсенең дә ахыры хәерле булсын, уңышлар булсын, башлаган эш тукталмасын. Алга! Вперед! Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Һәм инде танышышым без киләбез сул якка. Монда инде шулай ук сезгә таныш булган җегетләр, кызлар утыра. Өченче уенчыбыз Илзидә. Илзидә Госманова, балык бистәсе югары ыргы авылы кызы. Кияүдә үз төркеме белән концертлар куеп йөри, мәҗлесләр алып бара. Хобби китап уку, кроссворд чишу. Хыялы бар өлкәдә уңышка ирешү. Сәхнәдә җыр сүзләрен онытудан һәм бейеклектән курка. Үзе турында әрсезлек җитми ди. Зайнаб Фәрхетдиновадан һәм Хәния Фәрхидән үрнәк ала. Илзидә, без син инде шоу-биз тапшыруыннан күреп, синең спорт белән шөгыльләнгәнеңне күрдек. Менә шушы спорт белән шөгыльләнгәнеңә балаларың, гаиләң ничек карый? Алар да шунда катнашалармы? Спортны яраталармы? Әлбәттә, бик уңай, бик яхшы карыйлар. Балаларым да йөриләр клубка, спорт клубка шөгыльләнәләр. Тормыш иптәшемне генә тартып булмый. Тормыш иптәш тартып? Тиздән йөришәк, ул да йөрәячәк Алла. Шулай булсын, амин. Гаилә белән спортка кирип шумган гаиләне беренче тапкыр күрәм. Уңышлар юлдаш булсын. Сәхнәдә дә, спортта да, Илзидә. Һәм инде
Раил брат белән дә танышып үтик әле. Игътибар экраннарда. Раил Габдуллин, Сарман районы Жәлил бистәсе егете. Өйләнгән, Казан театраль училищесын тәмамлаган. Хыяллы космоска очу, караңгыдан һәм җен пәриләрдән курка. Раил эчкерсез һәм намуслы кеше, ләкин шул ук вакытта ялкауда. Әлеге сыйфатны ул үзенең начар якларының берсе ди. Раил, мин белгәнемчә инде сез әкке-бәкке шоуда праныкларымны чүртеп бересез инде әйме кызыклы хәлләр, артистлар белән дә, халык белән дә, тамашачы белән, төрле кеше белән төрле ситуацияларга эләгәсез. Ул бит бу куркыныч эш түгелме? Куркмыйсыңмы? Ну, куркыныч булса да кызык иш. Менә шуның турында аңлатып үт әле. Бу нинди тапшырумы? Бу кызыкмы? Бу әке-бәке пранк шоуда без социаль экспериментлар төшерәбез, әйме? Менә шунда социаль экспериментта без сумка урлап, кешеләрнең реакцияларын тикшереп карамакчы идек. Шунда Ләйсән Мухиеваның сумкасын урлап мин качканда, минем артымнан бер абзый шабып, Шут измәр. бәреп үтермәде, короче. Аңлашылды. Инде мондый хәлләрдән Алла үзе сакласын. Шаярсак та теге абыйлар, апалар аңлый торган шаяралар булсын инде. Уңышлар юлдаш булсын сезгә. Ниһаять хөрмәтле тамашачыларыбыз, без уенчыларыбызны таныштык, кемнәр икәнен белдек. Хәзер инде уенны башлыйбыз. Беренче тур бик җиңел, бик гади. Артта экран тора, экранда төрле артистларыбыз пәйда була. Сезгә шул артистларны күрергә һәм танысагыз кулны күтәрәсез дә бу артистның нәрсә җырлаганын яки кайсы яктан икәнен, ниндидер бәлки ул оригиналь күлмәк киядер, бәлки оригинальны сөйләшәдер. Ничек тә булса миңа аңлатырга тиеш буласыз. Ләкин исем, фамилиясын әйтмичә. Аңлашылды? Әгәр сез әзер булсагыз, экран бир әле безгә артистларыбызны күрсәт. Кул күтәрәбез. Так, Айгиз, иң беренче кул синнән Бу булды. җырчының әтисе театрда актер булып эшләгән кеше. Артист, бик күренекле шәхес иде. Әтисе артист. Кызын эшли. Кызы җырлый. Җырлый, бии. Әйе. Нинди җырлый? Төрле җырлар җырлый. Төрле җырлар җырлый. Сәхнәдә Берәрсе белән дуэт җырламыймы? җырлый. Лилия Муллагалиеваның дусты бу. Лилия Муллагалиеваның дусты булгач, ул да булса ялгышмасам Айгөл Бариева. Әлбәттә. Ай, молодец, 10 балл сиңа Айгиз. Менә бит. Лилия Муллагалиева дип әйтмәсә белмәгәндә булыр имәле. Бик зур рәхмәт. Һәм күчәбез компьютер әйтә чираттагы икенче җырчыбызны күрсәт әле безгә. Киттек. Иң беренче кул Раил синнән. Булар элек 4 иде. Егетләр хәзер 2 генә. Икесен кырау суктым. Икес аерылып киттеләр алар. Аерылып киттеләр. Аерылып киттеләр. Бер-берсеннән аерылып киттеләр. Икәү генә калдылар. Алар 2 генә калдылар. Әтегеләре 4 хәзер. Син мине вообще бута бетердең, син кемнәр турында сөйлисең? Ул 4 җегет нишләгән 4, аннары тегеләр аерылып киткән. Булар 2 генә җырлый хәзер. Икәү генә җырлый, булар дуэт инде. Дуэт җырлыйлар, Безнең татар эстрадасына. Татар эстрадасыннан ие. Нинди җырлары бар? Кары булсам, Алар түгел. Җырларын белмим дә, хатын-кызлар бик ярата инде ул 2 егетне. Сән егетләрне хатын-кыз ярата инде ул. Минем уйлавым буенча син теге хатын-кызларны Берсе пеләш, берсе чәчле. ничек? Берсе пеләш, берсе чәчле. Үтердең син. Берсе пляж, берсе чәчле булгач, алар инде Артур Марат дуэты, шулмы? 10 балл, молодец, дөрес. Артур Марат. Так, Артур Марат, миңа үпкәләмәгез, менә моны Раил әйтте, берсе пляж, берсе чәчле дип. Шуңа күрә без күчәбез 3нче җырчыбызга. Игътибар экраннарга. Чулпан? Рифат, бу башкорт ягыннан бик мөлаем, гүзәл яшь матур җырчы. Нинди җыры бар? Хәзер мин сиңа әйтәм. Исемә төшерә алсам. Монда килеп утыргач, бөтен нәрсә баштан чыгып китә икән. Шулай, монда килеп утыргач шулай була. Менә Башкортстаннан дигәч, мин
Теге ике тапкыр гүзәл дигәнеңә генә әйтәм, дөрес әйтәмдерме, юктырмы? Ялгышсам бал сиңа булмый. Гүзәл Әхмәтова түгел. Дөрес. Шулмы? Шул. Шолпан 10 бал синеке. Гүзәл Әхмәтова дөрес. Үзем 10 бал откан шикелле булды. Так, күчәбез хәзер чираттагы тагын бер җырчыбызны компьютер күрсәт әле безгә. Синеке син. Бу җырчы тумышы белән Башкортстаннан. Бунда гел Озын Башкортстаннан. буйлы, шибәр, бик матур тавышлы, бик көчле җырчы. Мин аны бик яратам. Җырлавын. Яшьме, олыракмы, урта буынмы, Урта, бик яшь дип әйтмәс идем. карамы, акмы? Кара кашлы, кара чәчле, бик шибәр, озын буйлы Башкортстаннан Башкортстанныкы. килгән. Нинди җыры бар? Аның халык җырларын күп җырлый. Бөтен җырны да җырлау мөмкин. Халык җырлары, ретро җырлары бик күп Әйе, җырлый. Озын шундый матур Әйе, гына. әйе, Мин аны белмим. Филармониядә эшли ул. Филармониядә эшли. Татарстанның атказанган артисты да бугай әле, улаймы? Рөстәм Асаев түгелме? Әйе, нәкъ шул үзе. 10 бал сиңа, 10 бал алайса. Рөстәм абыйга ялкынлы кайнар сәламнәр. Һәм инде без чираттагы соңгы артистны да карап узыйк әле. Шолпан, Татарстанның халык артисты булды күптән түгел генә. Бик үзенчәлекле тавышлы, матур, шундый матур күлмәкләр киеп, калын тавыш белән җырлый торган бәлки хәзер искәдә төшә. хәзер. Кайсыкныкы Казанмы? Анысын Уфамы? әйтә алмыйм. Минзәлә ягыннан, Минзәлә ягыннан. Әйе. Минзәлә ягыннан Әйе. татар эстрадасы Татарстан җырчысы. җырчысы, Татарстан халык артисты исеменә күптән Татарстанның халык түгел. артисты булгач, Минзәләнеке булгач, ул хәзер Яршаллы шәһәрендә яши. Әйе. Татарстан, Башкортстан, Рәсәй буйлап иҗат итә. Татарстанның халык артисткасы Резида Шәрәфиева. Нәкъ Шул. шулай. Ай, молодец. Ай, үзем молодец та инде. Ай, шатланам инде. 10 бал Шолпан сиңа. Инде шуның белән безнең җырчыларыбыз тәмам беренче уен шуның белән ахырына якынлашты. Хәзер инде без күчәбез икенче турга. Менә хөрмәтле уенчыларыбыз, инде без Аллага тапшырып икенче турыбызны да башлап җибәрик әле. Икенче тур шулай ук экран белән бәйле. Экранда төрле рәсемнәр чыга, пәйда була. Бәлки ребуслар да килеп чыгыр, бәлки булмас. Сезгә шулай ук белсәгез җавапны урыннан кычкырмыйча матур итеп кул күтәреп җавапны әйтәсез дә һәм 10 бал отасыз да. Аңлашылды? Бер авырлыгы да юк. Экранны мин дә күрәчәкмен. Шулай итеп беренче сорау, сезгә экранда барлыкка киләчәк сурәтләрне нәрсә берләштерә икәнен әйтергә кирәк. Игътибар экраннарга, дуслар. Раил, иң беренче кул. Ял. Ял. Раил молодец, 10 бал, ял итү дөрес. Менә бит сразу беләләр. Так, икенче бирим, нәкъ шундый ук карыйбыз да тиз генә җавап бирәбез. Айгиз, иң беренче кул синнән булды. Бу телефон. Сөйләшү. телефон? Телефоннан сөйләшү. Ага. Телефон. Телефон икән аңа, телефон сөйләшү булгач, инде ул сөйләшү. Общение татарча. Телефон. Телефон аша сөйләшү. Аралашу, дөрес, Аралашу. дөрес. Сөйләшү, аралашу 10 бал синеке. Üçüncü сорау астында танылган клиптан кадр барлыкка киләчәк. Сезгә бу җырчының исемен һәм инде җырның исемен әйтергә кирәк булачак. Киттек, карыйбыз. Игътибар экранга. Резида? Зөлфәт түгел микән бу? Түгел микән? Микәннәрне белмим. Дөрес, конкрет җавап кирәк. Зөлфәтнең бер клибы. Зөлфәтнең бер клибы. Халкым минем түгелме? Юк, ул түгел. Уйлыйбыз, кайсыбыз белән кул күтәрәбез, әйтәбез. 30 гына секунд бар, тик 30 секунд җавап бирер өчен. Чыкты, вакыт чыкты. Җаваплар юкмы берегездә дә? Менә суга да баталар, судан да чыгалар. Илназ Гариповның "Яратам, бетте, китте" дигән җырыннан
Kadrdan ezik idi bu. No, nişetemiz indi. Bilmegenini bilen deyip eytip bulmay. Şuna göre biz kuşabız. 4. soruğa 3 suret. Olarını nerse birleştire eken eytirge. Cevapını sizden kütemiz. Çulpan. Bu balık nişik deb aytayım ekan? Balıkqa жүрүү deb aytayım ekan? Balık tutu deb aytayım ekan? Mene nerse deyip eytsen de Çulpan, sen indi ikisini de dürüst cevap ettin. Balıkka yürü desen de balık tutu desek de big dürüst. 10 bal sana balık tutu. Hem indi dostlarım 5. so'nggi so'rov. Şulay yok suretlerini nerse birleştire ekenin taburga gerek. Qaraymiz ketdik. Aygis. Bu oruscha aytganda peyzaj, Aha. bu yasov, rassim yasov, turli tuslar. Aygis işteligin silemesen de anladık. Cevabın dürüst ettin. Resim yasa 10 bal. Maladis. Aferin. Şimdi nihayet ikinci turununda ahırına yakınlaştık. Hazır indi 2 turga da neticeler yasar vakit. Jigitler, kızlar şunday oturalar kötüp özlerinin cevapları. Köp mü bal jiydik meken dep. Endi bizning Çulpan Yusupova jiygan 2 turga da 30 bal. Çulpan sende? Aygis brat sende şulay yok 30 bal. İlzide. Seneki köp mü deb o'ylaysan? Olay ez demeli. Nişava bismillahını aytsan jeyte 10 bal. 10 bal eliga. Eli oyun devam ete. Rail seneki? 20 bal. Malades, dürüst. 20 bal. Her birigizde özünüzün neçe bal jiyganıgızny bildigiz. Biz köşemiz 3. turga. 3. tur. Dostlar, dağı da kızık, dağı da köngüllü. Siz bu oyunda indi barıgızda dürüst cevaplar berirsizdir deyip ışanıp, ümitlenip kalan men. Çünkü bunda her birimizge türlü muzikalar, türlü jırlar yangırayacak. Siz şularının kim jırlaganın hem nindi jır ekeningini aytırga teyiş bulasız. Çulpan, biz senden başlap jiberemiz indi. Aşulansan da, aşulanmasan da. Bo'lganman ekan deb o'tiraman hali mana. Hazır mısın? Hazır, aydagiz boshlaylik. Eyda, birinchi jırni tinglab qarayıq hali. Rifati bilmeymi men bu jırını birinchi tapqir eshitem. Şolay desің mi? Eye. Даже da mana приблизительно da yok mu? Приблизительно да yo'q. Aytib qaralı birersin bo'lsa da. Xotin qiz mı, irat mı? Kim jırlay? Müğayın ir-attır bu. İrattır bu. Yo'q, Çulpan, yoqinda Yo'q, yo'q, kelmaysan. davay, yo'q, bo'lmasa bo'lmasin endi. Ey Bilmadim. Allah. Ayon, tinglatali bizga. Çulpanning eshitgani bormi ekan? Köprülerine barlaşa badılıygalı Seyudunu söndürmişe ömürge saklıgalı Birinchi tapqir eshitem. Birinchi tapqir eshitasan? Eye. TMTV kanalini qaraysangmi? Rifat o'zing bilib turasың endi yo'llarda, gastrollarda жүргәндә TMC Dim, kanalын dim. qo'ya qarab bular endi ul jonim. Telefon qararga da vaqt yo'q desang endi. Eye. Şulaydır. Bu elbette indi Diana Tajdinova seni kütem jırı bilan edi. Yorar, bir şılır o'rin yo'q. Ko'shamiz ikinchi jırga. Abdurrahim. To'xtaymi? 1 sekund. 1 sekund. Na, bilaman endi men uni. Eshitganda bor kebek. Mana kim jırlaganında. Nindi jir ismi ekani hozir ko'z oldina keltiradi olmayman. Noka. Çulpan aytırga sen buni bilasan endi. Azaliya. Eye. Abdulfat Safi. Eye. Malades aferin. Azaliya. Maturu şeşekler arasında Eytirsin lan Azaliye Beni ezele yaratsan tabarsın. Azaliya. Şabjır.
О, хисләнебрәк тә киттек. Күчәбез 3нче җырга. Җыры шулай, җырчысы? Мәликә. Ай, Чулпан, әлбәттә Мәликә, әлбәттә Мәликә. Sürdüm seni, sen de beni süyerim şanım. Elle süyem, elde süyem, elde süyem şaşınıp. Әлдә сиям шашынып тиме, шашынып тиме. Ну, бик матур җырлый, бик әйбәт җыр, бик күңелле. Һәм без күчәбез инде Айгиз брат синең янга. Син инде бөтен җырчыларны беләсеңдер инде, барсын да. Тыңлап карыйк. Тыңлап карыйк әле, иченнән алдан гына кистереп әйтеп булмыймы? Әй. Игътибар беренче җыр синең өчен генә. Теге инде бу кем аны? Теге. Шул инде. Әйе. Белдеңме? Ай, шул. Ну, шул. Оныттым я исемен. Теге. Мин дә оныттым бит әле. Бер ират җырлый инде аны. Әйт инде. Кемсең? Любит, не любит? Истә түгел менә исеме. Беләм дә җырлаган ират. Ират җырчы икәнен точно беләсең. Беләм, әйе. 100%. Шул ират җырларга тиеш менә. Син түгел. Менә мин түгел димәдең шул. Тыңлат әле ират җырчыны. Точно. Ладно, Шейхмаджанова. Кем дисең? Кем? Юк, ялгышканмын. Нәрсә? Гармониясы белән ялгышкан. Гармониясы белән ялгышкансың. Ландыш Шейхмаджанова. Шейхмаджанова. Ярата, яратмый дигән җыры белән булды. Менә хәзер чираттагысын тыңла әле. Бысын кем җырлый микән? Беләм. Нафхат Нигъматулли. Җырның исеме? Җырның исеме? Шап атым, шаптымы, тотманымы? Шапты атым. Шулай булай. Ну айда шулай булсын. Дөрес. Ымыралар тагы, урамнары, шәшәкләргә күнек булмады. Булмады. Дөрес җавап Нәфхат абый булды. Һәм инде чираттагы 3нче җырчыны да дөрес җавап бирсәң, тагын 10 балл синеке була. Ну, кем булды инде ул? Син теге аттан китә алмыйсың ахыры. Yo. Кара да. Аха. Әлфиназ гафы түгелме? Түгел. Тагын кем булырга машат? Та-та-та-та-та. 1 2 3 Ayol tamam. Әлфиназ гафының килене. Индива. Рахмат, Рифат. Булыштың, рахмат. Булыштым, булышмадым. Чын күңелдән рахмат. Чын күңелдән булыштым. Әлбәттә барыгызга да булышам. Эфирда җырлау тапшыруы дуслар, һәм бездә 3нче тур, һәм инде безнең тагын 2 уенчыбызны сынайсы калды. Илзидә, кайфләр? Яхшы. Яхшы? Нигәдер тирән сулап утырасың? Дип каушыйсыңмы әллә? Куркыта бераз. Куркыта? Эй, курыкма, рәхәтләнеп утыр. Барысы да сез белгән, сез яраткан җырлар, җырчылар. Шуңа күрә инде игътибар белән тыңлыйбыз һәм җавапны әйтәбез. 10 балл алабыз. Китте.
Bu jırşı degen. Bu yaş jırşı kız. Unutup jiberim Firdaniye. Güldaniye. Güldaniye Hayrullinaның kızı. Mine ismini unuttum indi. Mine başımdan çıktı. Ol jırlay turgan jır. Ol jırlay turgan jır. Jırның isimi belki isingizge düşer. Naka? Mine kavuşadım indi. Yaratam indi bu jırны. Ayda min bulacağım. Liliya Hayrullina. Liliya Hayrullina. Jırның isimi? Şoyan nersele? Bilmem bit. Şoyandır mı yoktur mu? Bir sözünü aytıp jibersen bilemedim yani. Bir sözü mü? Bir. İki. Liliya Hayrullina. Aha. Üç. Yaratam tugul. Cevap? Bileyim. Bilinning tatarchası kıymak bula dostlar. İsmini unuttum, ne bu jırını bileyim, ne işitkenim de var. Mene tınlap qaralı sinanın, indi jır iken ol. Mende kuşlar meselenden aşkınam tuğan ilge Sihri bu kışım vurgan Sihri tuğan jirge Kuşlarga. Kışlar nesilinden, min de kışlar nesilinden degen jır buldu bu. No eli birinci güne jır buldu. Bir de koyğırga orun yok dostlar. Mene indi Güldaniye apanı da iske çırıp ötkenge. Onun kızı ikenin de bilgenge. Liliya Hayrullina dip de etkenin için 5 balgına biremiz. Riza mı? Riza. Alay bolsa bir gaybat. Hem indi biz kuşabız ikinci jırını iktibar bilen tınlayık ali. Jırından tanıyım. Flora Süleymanova. Jırının ismi? Enkey bergensin sit miňa. Bergensin sin miňa. Dip başlana jır. Bergensin. Jırının ismi? Kim birgen sananarga? Kim birgen? Kim ayt? Kim birgen onarga? Jimiş. Jimişni kim birgen? Balaga kim bire jimişni? Rizıkni bire? Enkeyim, eni. Dürüst. Eniyim jırı bilen Flora pa Süleymanova'ydı. Tamam talayon. Halkımızın men unutulmaz jırlarının birisi. Flora paga baş yiyip rahmet eytemiz. Bunday jırlar bilen bizning ko'ngillerimizga kirgan için. Isimda min siňa sabıymın. Köňelim nazların jırımdan tanıymın. Mene bit şunday güzel motor jırlarımız. Şundan da aferin, aferin. Aferin hem biz kuşabız. Üçüncü jırını da tınlap bağıyık ali. Sorama hallerimni. Soramim hallerini. Jırının şunun isini gene sorayım. Tak, jırşısın ulen tilişimde atıra. Tilişinde turayın da bittiniz de şol tilişinde gına. Sorama hallerimni. Misine buluşam mişer kızul. Aytalmayın bir kimge de ismi Ey, çıksın hele. bir kimge- Abulhanova. Ayol su Abulhanova. Pres alsı Abel Hanova. Evet. Ayol sol mu iken? Aytalmay bir kimge Ko'zimdan yoshlar tomar tomar Aytalmay bir kimge Hallerini soramasak da indi sen bik köp jırlarga dürüst cevap verdin. İlzide sana rahmet aytabız da kuşabız biz Rail Bırat yanına. Rail senin işe keyifler. Heybet mi? yaxşı, heybet. Bek yaxşı mı? Bek şunday pozitif kına yolmayıp kına oturasın. Demek sen ezir bulgaç indi tınlıyız jırını. What sana medigin? Rail. Gül başqa da kelmey. Başka da kelmey, oyakka da kelmey. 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 Cevap yok mu Rail?
Менә ул килми дә аннары бер килеп төшә. О, килеп төшә дә шатланасың, аннары укыйсың. Сообщение, СМС. СМС жыры. Кем СМС жырлый? Жырлый. Жырлый. Ильнас Кем? Сафи Гарипов. Ай Алла. Ну, жыршының исемен белмәдең инде. Ну, жырын дөрес иттереп, бергә мотор иттереп йырып чыкканга мин сиңа 5 бал гына бирәм. Бу жыр Гөлназ Сираеваның SMS жыры иде. Тыңлап карыйк әле шул. Күнде, күнде, yo'qlamay bir tunda, nega sendan yo'q bir xabarda. Sen yo'qotding kutim, o'zimsiz. Nega yozmaysan bir SMS? Күрдең шундый үтә дә зур мәгънәле жыр, хәзер бик актуальный тема. Шуннан да көтеп торабыз, барыбыз да SMS көтеп тора дуслар. Һәм инде без күчәбез икенче жырга. Монысын кем жырлый икән? Гел мин белә торган җырлар гына куясыз. Ну, бит инде. Шул бит инде сине сынап карар өчен бит инде Бурайыл. Син буларны беләсең. Жырчысы кем? Саксофон тавышы бик әйбәт. Мин сиңа булыш алам. Бу җегет Салават Закишның мәктәбен бетергән җегет. Бәрәңге районыннан. Мариял. Бик оста мотор иттереп җырлый. Ришат Фазлы Әхмәтов. Әйе, Ришат Фазлы Әхмәтов дөрес. Жырның исеме? Жырның исеме? Белмим. Белмим. Дип атала. Белмим дип атала. Жырның исеме Белми айон. Но тыңлатып күрсәтик инде сезне нинди жыр икән Ришат Фазлы Әхмәтов жырлый бездән. Әрдән иттен кайдыгаларым, укынарны кичкән чагында. Кадерләрен белеп яшигән, әнкәйләрнең исән чагында. Яшәтәсе килә әнкәйләрне дигән жыры белән бик матур жыры белән Ришат Фазлы Әхмәтов иде. Ну, Ришат Фазлы Әхмәтов дип әйткәнең өчен 5 бал синеке. 5 бал. Әзизләп җыябыз. Әйе, шулай әкренләп җыябыз. Һәм инде соңгы 3нче жырчыбызны да тыңлыйк та җавапны тулысы белән әйтик тә 10 бал алыйк әле. Хәмдүнә? Классташым ул синең. Тимергалиева. Хәмдүнә апа Тимергалиева. Хәмдүнә апа Тимергалиева, әйе. Жырның исеме? Хәмдүнә апаның нишлисе килми бер кашанда? Ашыйсы? Вот, менә монсын дөрес әйтмәдең син. Хәмдүнә апа ничек ашыйсы килмәсен инде. Хәмдүнә апа, пожалуйста, бу җегеткә тырнак белән дә тия күрмәйм, ул шаярды гына. Ул шаярды гына. Хәмдүнә апаның да бөтен кешенең дә нишлисе килми, улыгайган сайын шулай Картаясы килми. Дөрес, картаясы килми. Хәмдүнә апа Тимергалиева. 10 бал. Тыңлат әле айон. Tojmakma kurdi selerdi, Итәсе килми җирдән, яшәгән бу җирдә. Алла, Хәмдүнә апа монда булган булса, белмим нәрсә булган булыр Ираил. Бик зур рәхмәт. Инде ниһаять без 3 турныда мотор иттереп ахырына йырып чыктык. Кайсыдыр җырларны белдек, кайсыларындыр белмәдек. Бер дә үкенечле түгел, һәрберегезгә үзегезнең эшләп алган балларыгыз үзегездә. Һәм инде гомуми 3 уенга да нәтиҗәләр ясыйбыз. Дуслар, һәрберегезнең дә ничә бал җыйганын әйтеп узыйм әле, игътибар белән тыңлап үтегез. Шулпан, ничә бал дип уйлыйсың? Белмисең? 50 бал җыйгансың син 3 тургада. Айгыз синеке 40 бал. Менә санап бара, молодец, математика шәп.
Илзидә синеке 35 һәм Раил синеке 15. 40 бал, 40 синеке, 40 җыелган. Инде ниһаять барыгыз да үзегезнең күпме бал җыйганнарын белдек. Хәзер без күчәбез иң күңелле, иң шатлыклы мизгелләргә. Моны тамашачылар да көтеп ала, үзегез дә көтеп аласыз. 4нче турда үзегез әзерләп килгән иң матур җырларыгызны безгә бүләк итәсез. Чулпан, рәхим ит әле, чык әле бирегә. Сине түземсезлек белән инде тамашачылар баядан бирле көтеп утыралар. Кайчан Чулпанны җырлатырлар микән дип. Нинди җыр әзерләп килдең безгә? Мин ретро җыр әзерләдем бүген, Рифат. Әйтергә микән, әйтмәскә микән? Чулпан килгәч, әйт әле син безгә. Ничә ел буе мин инде моңлы бер сер йөртәм күңел түрендә ялкын учагы күкрәккәемдә шул инде хәзер җыр булып чыга. Әйтмәскә микән? Сине яратам, сине яратам. Әйтергә микән, әйтмәскә микән? Сине яратам, сине яратам. Әйтергә микән, әйтмәскә микән? Сине яратам, сине яратам. Әйтергә микән, әйтмәскә микән? Сине яратам, сине яратам. Син йөргән юлдан моңланып үтәм, кабатлы йөрәк кирәкми бүтән. Ничә мәртәбә каршыңа килдем, тик каушап калдым дулкынланудан. Бергәләп әйтергә микән, әйтмәскә микән? Сине яратам, сине яратам. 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 Алсу яшлекнең, матур яшлекнең, азагы бары кавышу булсын. Бәхетле тормыш гел балкып торсын, җырларда калсын, җырларда калсын. Бергәләп әйтергә микән, әйтмәскә микән? Сине яратам, сине яратам. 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 Әйтергә микән, әйтмәскә микән? Сезне яратам, сезне яратам. Сезне яратам, дуслар, сезне яратам. Hey! Ай! Әйтергә микән, әйтмәскә микән дип тә торасы
kelmey, elbette aytamiz. Aferin Çulpan, aferin. Alkışlar seni, alkışlar. Başlayıp rahmet edemiz şu şunday motor jırlarың bilen bizni suyindirgeniniz için. Bizni gine tügül barlık tamaşaçılarını ömür boyu şatlandırıp suyindirip yaşarga nasip bolsun. Emine bizning jırlauki aparatı aytip turmay ol ko'rsata. Necha bal ko'rsatar ekan? İhtibar ekranga. 90 bal Çulpan bek zor rahmet, rahimit. 90 bal bek aybat bal endi ol dostlar. Mana hazır oygiz o'tiradir endi. Menga necha bal bo'lar mikan deb rahim aytali. Chiqali bunda biriga. Mana yo'q, yigitlaringiz kelgina sekirib turdi oygiz. Ham endi bizga jir nindini motorni hazırlab keldingmi? Motorni hazırlab keldimi Rifat? Motor jir hazırlab kelding. Şol endi охранник jirin. Охранник jiri. Ayda nindi jir bo'lsa da sendan noshor jir bo'lmay, rahim et sahna seniki. Rahmat. Bilasizmi yaratam. Güzelkeyim akkuşum, dağlarda sayırar kışım. Eydir süzüm eyde olmayım, eğlenip gide başım. Eğlenip gide başım, yanına ışıp kaydam. Bilesin be yaratam, aşık etip gönlüme var bir üzüme karatam. Yanına ışıp kaydam, bilesin be yaratam. Aşık etip gönlüme var bir üzüme karatam. Sabır ettin biraz, canımı tuğası Yunas. Yerleşemde sen bulganlığa, benim dünyamı yaktı yaz. Benim dünyamı yaktı yaz. Yanına ışıp kaydam, bilesin be yaratam. Aşık etip gönlüme var bir üzüme karatam. Yanına ışıp kaydam, bilesin be yaratam. Aşık etip gönlüme var bir üzüme karatam. Dostlar bilemdim, birgelem. Wap dip aytib galyapman. Hey, hazır. Yanına ışıp kaydam, bilesinme yaratam. Aytır süzlemişin benim, şunki bitsin isteğim. Eyle elli birlikte birge bulayık dimen, birge bulayık dimen. Yanına ışıp kaydam, bilesinme yaratam. Aşık etip gönlüme var bir üzüme karatam. Yanına ışıp kaydam, bilesinme yaratam. Aşık etip gönlüme var bir üzüme karatam. Haydali bir deyim şimdi. Bayan kirek. Bayanı koya. Sipay düştürme, hayda gitti. Yanına ışıp kaydam, bilesin be yaratam. Aşık etip gönlüme var bir üzüme karatam. Yanına ışıp kaydam, bilesin be yaratam. Aşık etip gönlüme var bir üzüme karatam. Aşık etip gönlüme var bir üzüme karatam. Bari ben yarattıram. Hey! Ay malades. Abi şef. Bu Rahmet. sen охранник jiri dedin de bu jiri bu bir de охранник jiri tugul. Bu lütşiklar jiri bit. Işıp kına koydum degan. Bulan türlüşe jırlarga bolar, lütşikte bulurga bolar, razvedçikte. Ay alayda bolurga bulay. Malades, aferin, oңuшлар сиңа. Her vakitte şu jırdağı şekilligine ışıp kına yeriga bolsun, ışıp kına işlerge bolsun, her işin oңuşlu bolsun. Emine bizning jırlauki aparatı ışıp turmay, ol jirden bara, gam beyanı dürüst bire. Tanglik qarayğana.
Aldan da 8, arттан да 8, круговой 8, 88 бал. Mana men sizga va'da aytdimmi tag'ida da qizig'i bo'ladi deb. Ol mezgil kelib ta jetdi. Ilzida, rahim etali, seni to'zimsizlik bilan kutamiz bit endi qachon jırlarmikan deb. Nindi jir hazırlab kelding? Men bugun mana balanlı olanlarga qaytarib alып qaytасы kile tamoshachilarni tushlarime kire olan deb ataladi. Tushlarga da kirsin, unlarda da yirik rahatlantirib so'zali shol jirni Ilzida. Telyeş kızıl balam Çıkıcım eldi yüzünden Mehabbetini sağış etti Kıralamadın sözünden Düşlerime gire olan Olanı da kızıl balan Şunda meni kütersin edip Allah'dan ameli aman Düşlerime gire olan Olanı da kızıl balan Şunda meni kütersin edip Allah'dan ameli aman Yoktu olan kızıl balam Yazların şeşek adam Şulak şeşkelerge para Güngelim sina koydan Düşlerime gire olan Olanı da kızıl balan Şunda meni kütersin edip Allah'dan ameli aman Düşlerime gire olan Olanı da kızıl balan Şunda meni kütersin edip Allah'dan ameli aman Yoktu olan kızıl balam Hatireler uşağı Utanmalık suğa salar Mehabbetinin kuşağı Düşlerime gire olan Olanı da kızıl balan Şunda meni kütersin edip Allah'tan ameli aman Düşlerime gire olan Olanı da kızıl balan Şunda meni kütersin edip Allah'tan ameli aman Şunda meni kütersin edip Allah'tan ameli aman Allah'tan ameli aman Şundan da inge de düşlerge de alıp kırıp gittin sen Ilzida bizni. Şunday motor jır bizge bölek etkening için sana bek zor rahmet aytamiz. Hatta bizgina tugul bizning karaoke apparatida o'zining rahmatlarin ballar bilan ayta sana. İhtibar ekranga. 87 bal. Evet, naşar bal tugul 87 bal. Rahmet alkışlarınızga. Rail. Şıgal hayda rahmet. Sen endi şulay yo'q, bizga bo'sh kelmagansiңdir. Nendishing? Seni sog'inam.
Мине? Дигән җыр. Дигән җыр. Куркытып җибәрдең. Әйдәле, сине дә, безне дә, барыбызны да сагына торган җыр булса, рәхим ит. Җырла. Инешнең ике яры бар, минем ярым бер генә. Көндез генә күреп туймыйм, керши җаным төшемә. Икәү генә без дөньяда, ике йөрәк серләшә. Айда һаман китми тора, әллә инде көнләшә. Икәү генә без дөньяда, ике йөрәк серләшә. Айда һаман китми тора, әллә инде көнләшә. Булбулга шымыртыларда, ак шәленә төренә. Йөрәгемә ничек кердең, төшә алмыйм серенә. Икәү генә без дөньяда, ике йөрәк серләшә. Айда һаман китми тора, әллә инде көнләшә. Инешнең ике яры бар, минем ярым бер генә. Көндез генә күреп туймыйм, керши җаным төшемә. Икәү генә без дөньяда, ике йөрәк серләшә. Айда һаман китми тора, әллә инде көнләшә. Икәү генә без дөньяда, ике йөрәк серләшә. Айда һаман китми тора, әллә инде көнләшә. Әллә инде көнләшә. Икәү генә без дөньяда, ике йөрәк серләшә. Айда һаман китми тора, әллә инде көнләшә. Айда һаман китми тора, әллә инде көнләшә. Ай, Ибраһим. Супер-пупер. Бу инде айларны көнләштерерлек булгач, бик шәп мәхәббәт турында булды, әйме? Рәхмәт. Үзеңә рәхмәт, һәм инде рәхмәтеңә рәхмәт дибез дә. Әле бит әле менә рәхмәтне безнең җырлау ки аппараты бирә. Ул нәрсә әйтер икән? Карыйк әле. Үзең дә кара экранга. Вот 87 бал. Сез бу яклар икегездә 87. Бик шәп, бик әйбәт, бик матур баллар. Инде ниһаять, хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең инде 4нче уенда ахырына якынлашты. Һәм гомуми нәтиҗәне ясар вакытта килеп җиткәндер. Менә инде хөрмәтле дуслар, хәзер ныгытып, матур иттереп тотынып утырыгыз. Хәзер гомуми балларны әйтер вакыт килеп җитте. Безнең 4нче урында 122 балл белән Илзидә Госманова. Рәхим ит, Илзидә. Һәм инде 3нче урында 127 балл белән Раил Габдуллин. Рәхим ит. Шулай ук 2нче урында 128 балл белән Айгиз Әхмәтов. Һәм 140 балл җыйган 1нче урын абсолют җиңүче Чулпан Йосыпованы алкышлап каршылыйк әле, дуслар. 1нче урында. Дуслар, бер дә борчылмагыз, 3нче урын алганга да, 2нче урын, 4нче урын алганга да. Һәр берегезгә дә бүләкләр бар. Безнең Ива Мебель
фабрикасы сезгә махсус сертификатлар тапшыра. Рәхим итеп, кабул итеп алыгыз әле. Талдан ясалган нык һәм эксклюзив кул эшләнмәләре Ива мебель фабрикасында. Ива мебель экологик чиста продукт һәм кабатланмас дизайн. Фабрика адресы Балтач районы, Янгул авылы. Менә инде минем кулда беренче урынга махсус TMTV каналыннан махсус сертификат Чулпан бу сиңа. Үзеңнең иң яраткан матур бер җырыңны TMTV телекраннарыннан рәхәтләндереп күрсәтү мөмкинчелеге бирелә. Һәм инде карап утыручы тамашачыларыбызга, дусларыбызга TMTV каналына әйтер сүзең булса, рәхим ит. Минем бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә беренчедән TMTV каналы на ни өчен дигәндә шушындый матур тапшыруга чакырып, безне шулай уйнарга мөмкинлек биргәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Һәм мине тамашачылар, сезгә дә сәламәтлек теләр идем, һәммәгезгә дә сәламәт булыгыз. Сәламәт булса, без булдырабыз барысын да, шулай бит. Рәхмәт бик зур. Чулпан, үзеңә рәхмәт, рәхмәтеңә рәхмәт. Шуннан да инде миңа калса уен бик кызык булды, бик дөрес булды. Барыгызга да рәхмәт әйтәм. Һәм инде хөрмәтле телевизор караучылар, җырлау китапшыруын түземсезлек белән көтеп утырган безнең җанатарларыбыз. Әгәр сезнең дә шушы ук сәхнәдә, шунда ук безнең белән җырлыйсыгыз, шаярсагыз, уйныйсыгыз килә икән, безнең электрон адресына аста язылган. Шунда видеоларыгызны, җырларыгызны, фотоларыгызны юллагыз. Без сезне көтеп калабыз, хөрмәтле дуслар. Һәм инде шулай итеп безнең җырлау китапшыру ахырына якынлашты. Ахырында инде үземнең бер яраткан җырымны җырламыйча мин моннан хушлашмыйм әле. Киттек, Айон. Бергә үткән юллар арадан безнең сөю ләззәтле дә булды. Үкенешкә калган ярада инде соң онытылып барасың. Тик йөрәк түрендә каласың. Каршыма очрашып узышлый тымырылып борылып карарсың. Инде соң онытылып барасың. Каршыма очрашып узышлый тымырылып борылып карарсың. Араларда күпме сагыш ята, бергә үткән санап елларны. Бушап калган араларны күргәч, сызылар микән йөрәк елармы? Инде соң онытылып барасың. Йөрәк түрендә каласың. Каршыма очрашып узышлый тымырылып борылып карарсың. Инде соң онытылып барасың. Тик йөрәк түрендә каласың. Каршыма очрашып узышлый тымырылып борылып карарсың. Агым сулар ята, без калдык як-як ярларда. Үткәннәргә инде кайтып булмас, түземлек бир Ходай сабырдан. Инде соң онытылып барасың. Тик йөрәк түрендә каласың. Каршыма очрашып узышлый тымырылып борылып карарсың. Тик йөрәк түрендә каласың. Каршыма очрашып узышлый тымырылып борылып карарсың. Каршыма очрашып узышлый